Hayırlı kış kızlar. Halege kızlar, hayırlı kış. Selam, привет. Мен bilgen kişiler de var, bilmeyen kişiler de var. Hayırlı kış dostlar. Men sizni efirde kütüyorum. Hem bilesizmi, saat 8'de, bugün tügel saat 8'de Gülbika Hanım bilen bizning tur efir bo'lacak. Selam Reziduş, selam Dinara, benim kızlarımın da yigitlerini de ko'ram. Bizning Gülbika Hanım bilen специалист по семейному и женскому счастью. Мына ул шул кадәре действительно кызык, төпле, үз эшен белә торган, искитмәле кызык ханым. Аның белән бу интервью безнең булачак. Әңгәмә була сәгать 8-дә. Hayırlı kеш, Ринат, hayırlı kеш дуслар. Менә хәзер аңа кадәр без бүген сөйләшәбез бит инде ничек үз кешеңне табырга пандемия шартларында. Аңа кадәр без Илназ Гарипов белән сөйләшеп алабыз. Ул нинди сораулар бирер икән Гөлбикә ханымга. Илназ, мен сине көтеп калам. Бу безнең әзерлек Гөлбикә ханым белән очрашуга. Здравствуйте, добрый вечер. Привет. Selam dostum. Ничек хәлләр? Бик шатмын сезне сәламләргә. Рәхмәт, мондый эссе көнне. Молодец. Мондый эссе көнне вакыт табып, минем белән туры эфирга чыгуыңа зур рәхмәт. Хәзер безнең дуслар җыела башлар. Илназ, ничек соң кәефләр, ничек коронавирус, сәламәтлекләр ничек? Слава бар инде, аның турында нәрсәгәдер сөйләшәбез дә килми. Но телевизмен теләмибезме? Сөйләшергә туры килә. Шундай вазгыять, шундай новая реальность дип әйтәләр аның турында. Достым, сиңа бер сорау бирәсем килә. Без бит инде беләбез, син инде супер-пупер шәп кеше икәнеңне, шулай бит. Син күп интервьюлар бирдең инде, шул. Өйләндеңме дигән сораулардан туйгансыңдыр инде. Хабан бирәләрме ул сорауларны? Ачуын китерәм мондый сораулар, Илназ. Мин бүген синнән сорадым да, үзем яңайсы булып китте, хәтта мин уйлыйм, менә син дә шул якка инде Венера дип уйлап куйдым. Еш сорыйлармы? Өйләнмәдеңме әле, юкмы әле дип торучылар һаман бармы, Илназ? Юк, өйлән турындагы теге мин сорауларга һәрвакыт интервьюда ачык җавап бирәм. Һәм менә шушыннан чыккан соравым да минем теге ханымга юлларбыз. Ярар, коронавирус турында инде бүтәннәр сорау бирер. Минем менә бер дустым белән без һәрвакыт бәхәсләшәбез. Менә нәрсә турында. Мин уйлыйм, только мәхәббәт белән генә өйләнергә кирәк дип. Әгәр инде беренче этапта мәхәббәт булмаса, теге мин өйләнүне атлап чыга алмыйм дип. Ә ул киресен әйтә. Кеше әйбәт булса ди, кишер сәлам. Кеше әйбәт булса ди, аның белән теге тормыш корып, инде аннан соң гашыйк булып та була ди. Менә ике фикер һәм кайсы дөресрәк, может, теге икесе дә дөрестер, может, икесе дә дөрес түгелдер. Как? Илназ, мин хәзер язып куям. Димәк, иратларга кешесе яхшы булган өчен генә өйләнергә ярыймы? Ну, примерно шулай. Бит шундый фикер бар психологларда, хатын-кызлар яхшылык өчен иратны яратырга мөмкин, иратлар бер кайчан да яратмаса яратмый диләр. Менә шуның турында сорау. Гомумән, ничек уйлыйсың, Илназ? Менә минем мәсәлән шундый иптәш кызларым бар, менә берсеннән берсе бриллиант инде. Менә шул кадәре булган шундый шәп кызлар, кайсы Мәскәүдә, кайсылары Америкада, кайсылар төрле җирдә. Алар инде хәзер әзер. Бүген гомумән алганда дусларга әйтергә кирәктер, без бүген инде үз табын, үз ярын табырга әзер булган, үз ярын эзләүче кешеләр турында сөйләшәбез. Кайбер кешегә кирәкми ул позиция, ул чыннан да кеше әле әзер түгел, кирәкми, үзенә генә рәхәт, ансы икенче тормыш. Ул әле бу ноктага җитмәгән. Ә инде менә хәзер шушы ноктага килеп җиткәннәр һәм менә бүген үз кешеләрен Син шул исемлеккә керәсеңме? Кайсына керәсең? Әле әзер түгел, әле уйламыйсың? Чөнки мин дөресен әйтергә кирәк. Мине мәсәлән, мин бит инде үзем дә соң кевгә чыгучылар рәтендәдер инде. Ну, шундый ни буенча алсак, миннән гел сорыйлар иде. Син әле җыенмыйсыңмы дигән сүз гомумән бик кызык сүз име, ничек инде? Ничек булмый инде ул теге. Икенчесе,
менә шулай сораганнан соң син әйтергә тиешендә әйе җыенам юк әле һәм фәлән дип мин гомумән мин телисеңме дигәндә телим дип әйтәм мин әзер түгел идем минем теләк юк иде дөресен әйткәндә теләк барлыкка килгәч ничектер бөтен әйбер менә тәңгәл килде бөтен әйбер ничектер килеп чыкты дип әйтик инде әйме син үзең әзер дип уйлыйсыңмы соң теләк бармы әллә барыбер теге неудобно бит инде әйтергә һаман юк минем теләк әле уйланмыйм әле дип тә кайчанда Tilak var mı? Tilak benim her vakit var idi. O bizim kişiden güne tura. теләк бар син димәк безнең менә бүгенге фокус группада тагын нинди сораулар бирдең безнең Гөлбикә ханыма Kallerin işek sorarsın hali. Bütün sorular һичшиксез yok. Zor selam edersin. ярый үзеңнең дусларыңны син менә карыйсың да алар бит инде шундый шәп ничен уйлыйсың алар әлегә таба алмыйлар кызлар начармы кызлар азмы Türlüsü var, türlüsü var. Benim dostlar arasında türlüsü var. Bar 3 tapır ilanıp hazır indi mine 50 yaşka jitip bir ağzına turgan yigitler de var. Öz rahatların, öz günlerin üzeri görüp bar ilanıp 7 yıl yürüp kızı bilen bir yar açıp ilanıp hem de hazır günde de big baxtlı big baxt yaşamışlar de bar. Şular arasında bar 3 tapır ilanıp 3 tapır ayrılışlar da. Onlar da indi özleri işe baxtlıdır indi be. Var mı şey ilanmamışlar. Ne ayvazı ilandirdik bitin derleri natı ilanmadı. Bar interlisi. Boz qo'zg'aldi deysiň endi. Hayır, şöyle yok. İptaş kızlarım arasında da var. Yaştan köyge çıkışı. Var ayrılışlar, var ilenişler. Ağlar tege akıldan durmayanlar var. Ağlar barsında şunday akıllı, tertipli. Dursan da şulay. Син ничек эзлейсең, Илназ, эзләмисеңме, көтеп утырасыңмы, син ниндирәк позициядә? Үз кешең вакыты җитүгә килеп чыга дип уйлыйсыңмы, әллә эзләргә килгән? Şulay bileyim ayı. Гомумән эзләмисең, сорашмыйсың, белешмисең, таныштырсалар танышмыйсың. Целенаправленный yok. Bütün mektep, mesela sen jide tulat senin mektep. Andı derse tugul bitinde o. İlengeç targa da kirek, hürmet de kirek birbirine. Emosiyalar bulmasa, hürmet bulmasa. Мәхәббәт. Tilmir tuguna di bilim nerse kadar. Dürsen de şulay bilim. Рәхмәт сиңа, Илназ. Без менә хәзер сәгать 8-дә туры эфирга чыгачакбыз Гөлбикә ханым белән. Әгәр дә сорауларың булса, һәм егетләрең булса, әлегә кадәр менә хәзер шушы уй башларына кергән, инде әзер дип үзләрен исәпләүчеләр. Син аларны шулай ук безнең эфирга җибәрә аласың, сорауларыгызны бирә аласыз. Гөлбикә ханым бик шундый кызыклы шәхес ул, беләсезме, русча без сөйләшәчәкбез. Гомумән рус телендә булыр безнең туры эфир. Ул бик шундый катлаулы темаларны бик гади сүзләр белән сөйләшә. Тыңлап утырганда башта теге бөтенләй бер бик гади кебек, аннары атналар буе уйлап йөрисең менә аның сүзләрен шуңа күрә. Мин сиңа да киңәш итәм эфирен. Сиңа хәерле кичләр телим. Seni şatayım körüge. Мин дә шул кадәр шат идем. Иншалла танышырбыз. Virüs başlagandan beri. Әйе, зур күрешербез Алла берсә. Зур сәлам. Ярый, мин сиңа шулай уңышлы кичләр телим, дуслар. Без сәгать 8-дә туры эфирга чыгачакбыз. Шуңа күрә Рәхмәт. Пока.